İsenmisiz. Benim ismim Vildanov Nariman. Мен 14 yaş, әлі күні Самрух ел премиясының жыл сәлкіші номинациясына лайық болдым. Ол номинация ең сәләтлі балаларға, ең активистларға беріледі. Міне сәләтті ең көп эшләгән, міне һәр җәйне, һәр елны көп яхшылык эшләгән сәлкешкә беріледі. Сабыр сәлкеш булырга тиеш, ул тәртипле булырга тиеш. Бик шундый җитди сәлкеш булырга. 3-нче ел сәләт лагерында ял итәм. Һәр җәйләр, көзләр, кышлар сәләттә үткәрәм. Менә бу бию төркеме турында сөйләп кит әле. Бу кайчан оешты сезнең? Аның идеясы каян килде? Кем уйлап тапты аны? Аның идеясын безнең мөхтәрәм класс җитәкчебез Рамил Гумарович һәм безнең директорсыз булмады да, ул безнең Айдар Илдарович безгә бик күп итеп булыштылар. Бер 2-3 ай элек шундай идея безгә килеп җитте дә, һәм менә без оештырдык һәм бүген инде матур итеп, яңгыратып, кыздырып чыгыш ясадык.